Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншааллаһ Аллаһы Тәгаләнең адәм баласын яратуы хакында һәм шушы яратуы белән бәйле булган әйберләр хакында. Белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу дөньяда бар хуҗа дип әйтик инде, шулай бит. Бар хуҗаның әйбере. Бу кагылгысыз төшенчә. Бар хуҗа, бар хуҗаның әйбере. Мәсәлән, чүкеч белән алабыз да чүкечне, берәр тимер тиябез, шулай бит. Шушы чүкеч белән тимер тигән вакытта без чүкечне жәлләмибез бит. Чөнки ул чүкеч сугар өчен. Я булмаса, шул ук тимерне без жәлләмибез, чөнки безгә аны үзгәртергә телибез. Аңа форма кертергә телибез. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, машина алсак та, без ул машинага утырып йөрибез, хәрәкәт итәбез, печкаларын кушабыз, музыкаларын тыңлыйбыз, багажникка әйбер тиебез. Без бу әйбергә карыйбыз нормаль күренеш, шулай бит инде. Әмма нишләптер без үзебезнең дә кемнеңдер әйбере икәнен онытабыз. Без бит Аллаһы Тәгаләнең мәхлугы. Ягъни Аллаһы Тәгалә безне барлыкка китергән. Без аның кулындагы чүкеч. Теләсә суга, теләсә алып ыргыта, теләсә оныта, теләсә утта кыздырып ныгата, чыныктыра, теләсә тагын кыздырып йомшарта, теләсә эретә дә башка әйберне ясый. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, әйберне кеше онытып җибәрә. Кеше үзен Алла урынына куя. Ягъни минем истемнән хуҗа юк ди. Минем истемнән бүтән беркем дә юк ди. Мин ди бөтен әйберне куллана алам, үзгәртә алам, теләсә нишләтә алам, әмма минем истемнән беркем дә юк ди. Менә бүген, мөхтәрәм кардәшләр, шуның турында әзрәк сөйләшеп китик әле. Аллаһы Тәгалә адәм баласын ярату турында һәм яратканнан соң, әлбәттә, аңа булган мөнәсәбәт турында. Мөхтәрәм кардәшләр, беренче булып Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһилләзи халака ас-самавати вал-ард ва җа'ала зулумата ван-нур. Аллаһы Тәгалә ди күкләрне һәм җирләрне яраткан ди. Күкләрне һәм җирне дөресрәге, җир берлек санда килә. Һәм яраткан караңгылыкны ди, һәм яраткан нур, яктылыкны ди. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, җирнең безнең яшәешнең нигезе бу. Күкләр, җир, караңгылык һәм яктылык. Бу әйберләр булмаса, тереклек мөмкин түгел. Тереклек була алмый. Күк булмаса, җир булмаса, караңгылык һәм яктылык булмаса, тереклек була алмый. Чөнки тереклек бәйле шушы дүрт әйбер белән. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Суммаллазина кафару би раббихим яхдилун. Һәм кафирлек китергән кешеләр ди, Аллаһы Тәгалә белән бер рәттән тагын нәрсәнедер Алла дип уйлыйлар ди. Аллаһы Тәгалә үзенең бөеклеген күрсәтә. Мин ди күкләрне яраттым ди. Мин яраттым җирне ди. Яраттым караңгылыкны, яраттым яктылыкны ди. Ягъни бу яраттым дигән сүз, ясадым дигән сүз, ул булай җиңел әйбер түгел ул. Әзер әйберне ашарга пешерер өчен дә 2 сәгать вакыт кирәк. Әзер әйберне пешерер өчен дә, юк әйберне барлыкка китерер өчен без моны эшли алмыйбыз. Адәм баласы. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Менә сез шушының бөеклеген аңлыйсызмы ди, мин ясаган әйбернең ди. Мин керткән хезмәтне күрәсезме сез ди?" Аллаһ Тәгалә әйтә. Әлбәттә, ул аның өчен авыр әйбер түгел, әмма безнең өчен бу эш шулай бит инде, ул зур хезмәт булып күренә. Һәм шуннан соң ди, сез ди тагын кемнедер Алла дип уйлыйсыз ди. Ягъни менә берәр нинди фәнни каналны җибәрсәң, берәр нинди әйтик, National Geographic манда мәсәлән шундыйрак берәр нинди каналны җибәрсәң, анда нәрсә диләр? 5-6 кеше утыра, акыллы йөз белән ясап шулай бит. Менә ди большой взрыв булган ди, шуннан үзеннән үзе барлыкка килгән ди.
Бу җир йөзенә тереклек метеорит белән килеп төшкән ди, шушында үрчи башлаган, башта бер күзәнәкле, аннан күк күзәнәкле, аннан төгеләй булай, шуннан судан кеше белән шулай иттереп килеп чыккан. Ягъни утыралар шулай бит инде. Бик җитди йөз белән моны әйтәләр һәм икенче яктан телевизордан карап утыручылар бик җитди йөз белән моңа ышаналар. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез ди шулай дип уйлыйсызмы ди? Булай әкият дип уйлый Аллаһ Тәгалә әйтә. Алланы әкият дип уйлаган кешеләр үзләре әкият чыгаралар. Үзләре әкият чыгарып утыралар. Теге булмаган әйберне тасвирлап утыралар. Бу әкият бу. Алар үзләре моны күрмәгән. Моңа бернинди дәлилләре юк аларның. Алар буш урыннан шулай иттереп әйтеп утыралар аны. Бу әкият. Аллаһы Тәгалә үзе әйтә, мин ясадым ди. Шулай бит. Менә Аллаһы Тәгалә әйтә, ясаган кеше әйтә, ясаган зат әйтә, мин ясадым ди. Хәзер синең максат шулай бит инде. Әгәр дә кешең булса, ул ясамаганны дәлилле. Синең бернинди дәлилең юк. Синең бары тик әкият. Менә буш урында утырасың да сөйләшәсең. Фәлән бу булай булган, тегеләй. Ничек алай була алмый ул? Алай була алмый шулай бит. Әгәр дә син мәсәлән хатының синең белән бәхәсләшәсең, әйтәсең, син акырма миңа, мин сиңа акча алып кайтам дисә, хатының сиңа әйтә икән, акча миңа үзе килә дип. Шулай бит. Син җыгыласың инде шулай бит. Ничек инде үзе килә? Көн сайын чыгып китәм, арып талып кайтам, акчаны хезмәт белән эшлим, моңа бирәм, бу әйтә акча миңа үзе килә ди. Вот тисең инде насың шулай бит инде. Тартасың инде берне әйләндереп. Башка сүз калмый бит инде бундан соң, бер аргумент калмый синең башка. Менә монда мөхтәрәм кардәшләр, кеше дә шулай ди. Мин үзем килеп чыккан ди, булай гына ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди, алай булмый ул ди. Аллаһ Тәгалә беренче булып әйтә үзенең халик икәнен, ягъни барлыкка китерүче икән һәм шуңа күрә әйтә, хуаллази халакакум мин тин. Һәм ул сезне яратты балчыктан ди. Ул сезне яратты, ясады балчыктан ди, сез ди булай гына килеп чыкмадыгыз ди. Алды балчыкны, шуннан сез килеп чыктыгыз, кеше ясады шуннан соң ди. Менә балчыктан ясады дигәч, иң беренче булып Аллаһ Тәгалә кешегә җан биргәч, кеше нишли? Тишкереп җибәрә. Ул күзләрен ачкач, уянгаш ул тишкерә. Шуннан соң әлхәмдүлилләһ ди тишкергәчтен. Фәрештәләр әйтә, ярхамукаллаһ диләр аңа. Шуңа күрә без тишкергәчтен хәзер бу дөньяда әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез. Әлхәмдүлилләһ тишкерү ул яшәү билгесе, исәнлек билгесе. Һәм бер-беребезгә ярхамукаллаһ дибез. Бу Адам алейһиссаламдан килә, бу сөннәт дип әйтик инде. Аллаһы Тәгалә сезне яратты балчыктан ди. Булай гына килеп чыкмадыгыз сез ди, ниндидер балыктан да балык динозавр очып киткәннән соң шулай итеп алай булмады ди. Балчыктан мин сезне ясадым ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Thumma qada ajala wa ajalun musamma 'indahu wa antum tamtarun. Һәм Аллаһы Тәгалә сезгә билгеләде бер вакыт ди. Ягъни сезнең бар башыгыз, сезнең бар ахырыгыз. Балчыктан яратылдыгыз һәм сез бетәчәксез. Бетәчәксез һәрбер кешенең гомере бар, шулай бит үләчәк һәм глобаль масштабта кешелекнең бар ахыры. Кешелек мәңгелек яши алмый. Аның бар ахыры. Һәм бу ахырны Аллаһы Тәгалә билгеләгән ди, әмма сез шикләнәсез ди. Сез шикләнәсез ди. Сез ышанмыйсыз моңа ди. Әмма бу шулай ди. Һәрбер нәрсәнең бар ахыры ди. Ва хуа аллази фис-самавати ва фил-ард я'ламу сирракум ва җахракум ва я'ламу ма таксибун. Һәм Аллаһы Тәгалә ул күктә дә, җирдә дә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең яшерен әйберегезне дә, ачык әйберегезне дә белә ди, һәм белә сезнең кылган бөтен әйберне дә. Җирдә дә күктә дә дигән сүзе ул Аллаһ Тәгаләнең урыны түгел, Аллаһ Тәгаләнең җирдә дә күктә дә нәрсә эшләнгәнен белүе һәм аның анда кануны җирдә дә күктә дә. Аның кануны анда да, җирдә дә, күктә дә. Ягъни сезнең канун түгел, минем канун ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Минем канун ди, җирдә дә һәм күктә дә. Менә без бер көндә генә монда сөйләшеп тордык. Гравитация ничек җиңгәргә икән ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең кануны бу. Җирдә дә, күктә дә. Гравитация ничек җиңгәргә, ягъни теге әкияттәге шикелле, Звездные войнадагы шикелле шатраган әйберләр уйлап чыгарып була микән дип бер көнне сөйләшеп тордык монда. Аллаһ Тәгаләнең кануны җирдә дә һәм күктә дә. Синең кануның түгел, син ул канунны үзгәртә алмыйсың. Аллаһ Тәгалә сезнең ачыкны да белә, яшеренне дә белә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә сезнең нәрсә кылганыгызны белә ди. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең безгә карата булган мөхтәрәм кардәшләр хакимлеге. Без әйбер
Без мәхлук. Һәм Аллаһы Тәгаләнең кануны безнең истә. Ул безне барлыкка китергән һәм үзен Алла итеп тануны таләп итә. Сорый түгел, таләп итә. Аның хакы бар. Без ничек таләп итсәк балабыздан сүз тыңлауны. Без ничек таләп итсәк хатыныбыздан сүз тыңлауны. Без ничек таләп итсәк кул астында булган кешеләрдән сүз тыңлауны. Без бит моңа хакыбыз бар дип уйлыйбыз. Аллаһы Тәгалә дә бездән таләп итә. Мин Алла, ә сез мәхлук. Сез юктан бар ителгән әйберләр. Мин сезне барлыкка китердем ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһы Тәгалә бездән мөхтәрәм кардәшләр бүтән бер әйбер сорамый. Аллаһ Тәгалә бездән сорый бары тик шушыны тануны. Директор бездән сорый, директор итеп тануны аны, шулай бит. Һәм компанияга, организацияга файда китерүне, акча китерүне таләп итә. Аллаһы Тәгалә бездән акча китерүне таләп итми. Аллаһ Тәгалә бездән сорый тануны. Таныгыз мине ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр аның хакы беренче булып. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә иман китергәннән соң иманның иң беренче файдасы нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil azim. Иман китерүчеләр, әгәр дә тақва булсагыз, ди, Аллаһы Тәгалә сезгә фуркан бирә. Фуркан бу айыру сәләте. Яхшы белән яманны айыру сәләте. Моны бирә Аллаһы Тәгалә. Хәзерге заманда кеше яхшы белән яманны айыра алмый. Алланы югалту белән без яхшы белән яманны айыра алмый башладык. Кая яхшы, кая яман? Хәзерге вакытта дини кеше булырга мөмкин шизофреник. Психология буенча, Фрейд психологиясе буенча ул шизофреник, ул булмаган әйбергә ышана. Хәзерге заман буенча. Әле яры моңа күз йомалар. Әгәр дә карасак, шулай бит инде шул ук бик популяр тема инде ул, шулай бит инде. Шул гомосексуализмны аны яхшы әйбер диләр. Аны яшерен батырын түгел, хәтта бездә дә яхшы әйбер диләр. Ягъни интернетта, телевидениеда бу әйберне сүгәләр. Чит илдә менә шундый әйбер бар дип сүгәләр. Әмма әгәр дә сорасаң кешедән, син аны нишләп яратмыйсың ул әйберне дисәң, алар нәрсә ди? Просто яратмыйм ди. Ну они же такие, ну они же сики, тегеләй булай. Сәбәбен әйт, нишләп? Сәбәп юк. Бу этап. Киләчәк этап бу рөхсәт булачак безнең илдә дә. Дини кешедән сорасаң, нишләп бу әйбер начар ди? Дини кеше әйтә, моны Алла тыйган ди. Бу фитрадан түгел ди. Ягъни бер вакытта да бу әйбергә рөхсәт булмаячак ди дини кеше әйтә. Бер вакытта да ди. Хәтта христиан дини вәкилләре дә шушы гей-парадка берсендә каршы чыккачтан, аннан сорыйлар инде. Ул вакытта митрополиттан бу түгел әле аңа кадәр сорадылар. Нишләп сез каршы дигәч, бу бит ди зло ди, бу бит начарлык ди. Моны неужели аңлап булмый ди? Бу әйберне ди. Ягъни дини булган кеше аның бар айырмасы, менә аңа бирә торган айырма. Дини булмаган кешенең аның ул айыра алмый ул. Ул нәрсәгәдер яратмый, нәрсәгә икән аңламый үзенең. Шулай бит. Әйтик, мәсәлән, арак эчкән кеше, ул үзен әлләнчик тота. Әмма исерек килеш аның янына килсәң, ул аяк чакта. Ул сине куып җибәрә. Шулай бит, исерек килеш аның өстенә килеп, кысып, манкаңны сылап, шулай бит инде аңа теләсәң нәрсә сөйләсәң, шулай бит инде бәйләнсәң, бер сүзне 15 тапкыр кабатласаң, аның хатынына бәйләнә башласаң тагын шулай бит инде. Ул әйтә, бар кит әле моннан алкаш ди. Үзе исерек чакта нәрсә эшләгән, үзе дә шундый исерек чакта. Ягъни аның ул айырманы белми, ул яратмый нәрсәнедер, әмма нәрсәгә икән аңламый ул аны. Үзе дә шуны кыла ул. Менә бездә дә шул хәл, мөхтәрәм кардәшләр, кеше начарлыкны кыла, ул аңа начарлык дигән караган була, әмма ул аны үзе кыла башлагач айырмасын күрми. Әйтик, интернетта язсалар, кеше үтерү начармы дип, начар, тегеләй, фәлән, бөтенесе начар дип, берсе дә әйтми яхшы дип, шулай бит. Алайсаң, каян киләсең кеше үтерүчеләр?
Каян килә соң пишләүчеләр? Каян килә соң караклар? Каян килә соң ришвәт алучылар? Аларның күңелләрендә аерма белмиләр алар. Яхшы белән яман арасында. Үзләренә акча тотып килсәң, әйбәт. Әгәр дә кемгәдер тотып килсәң, начар. Аерма сизмиләр. Фуркан юк. Иманлы кешегә Аллаһ Тәгалә бирә фуркан, яхшы белән яманны айыру сәләте. Иманлы кеше генә моны айыра ала. Имансыз булган кеше айыра алмый. Шуңа күрә аңа, мөхтәрәм кардәшләр, әйтеп тә аңлатып булмый аңа. Аңа әйтеп аңлатып булмый. Әле бер көнне бер журналдан килделәр дә сорыйлар. Менә ди, ир кеше хатынын көнләшә ди. Ир кеше хатынын көнләшә ди. Ничек җиңгәргә бу көнләшүне? Мәйтәм, беренчедән хатыннар сәбәп бирмәскә тиеш ирләренә көнләшергә. Әгәр дә хатын кыз күкрәген ачып чыккан икән, димәк инде ул иренә сәбәп бирә көнләшергә, чөнки анда карыячаклар. Әгәр хатын кызның итәге кыска икән һәм күкрәге ачык икән, ирләр анда караса, ул мәйтәм бер сүз әйтергә тиеш түгел ул хатын кыз. Ягъни карамагыз, ятсыз дип әйтергә хакы юк аның. Чөнки ул бит аны ачкан нәрсәгәдер, шулай бит. Әгәр дә ул аны ябасы килсә ябып куяр иде, каратмаса, шулай бит инде. Шуңа күрә дә рәхәтләнеп карарга була теге. Курыкмагыз. Син уятсыз дип әйтсәләр, син бит аны ачып куйгансың инде диген, шулай бит инде. Ачып куйгач аны теге әйберне бит урамга чыгарып куялар күрсеннәр өчен. Музейда пыяла астына куялар, теге кызга астына түгел, пыяла астына куялар күрсеннәр өчен, шулай бит. Монда да шул ук хәл. Бу фуркан айырманы сизми бу хатын кыз. Үзе начарлык кыла, ул нәрсә эшләгәнен белми ул үзенең. Айырмасы юк аның фуркан. Вот теге сез карагыз дигән сүз түгел инде, мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит. Әмма ир кеше караса, биярый без мөселманнар без инде теге күзне читкә алырга тырышабыз инде. Бер күзне. Берсе тегендә карый. Бер күзне. Бары бер күз тегендә, берсе монда инде. Кылыйланып бетәбез инде. Әмма теге хатын кызның әйтергә хакы юк аның. Шулай бит. Әйтә икән, ул фурканны аңламый. Белми ул үзенең нәрсә кылганын, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә бары тик иманлы кешегә генә Аллаһ Тәгалә, тәкъва кешегә, иманлы кешегә түгел, тәкъва кешегә Аллаһ Тәгалә бирә фуркан. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләгә инану, ышану безгә нәрсә бирә? Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ма яттақиллаһ ядж'ал лаху махраҗа ва ярзуқу мин хайсу ла яхтасибу." Кем тәкъва була ди, Аллаһ Тәгалә аңа ди чыгу юлын күрсәтә ди. Һәм ул белмәгән җирдән Аллаһ Тәгалә аны ризыкландыра ди. Менә әле менә монда килгәндә генә бер егет сорау бирде. Безнең дә ипотекалар, кредитлар, тегеләй, булай ди, нишләргә хәзер ди безгә ди. Ипотекалар, кредитлар фәлән фәсмәтә. Бу нәрсәнең билгесе? Бу Аллаһ Тәгалә мине ризыкландыра алмый дип уйлау. Менә садака бирмәү, кешегә ярдәм итмәү, шулай ук акчаны тотырга җәлләү, я булмаса хәрәм эшкә ризалашу, хәрәм әйбергә бару, бу тәкъвалык юктың билгесе. Тәкъвалык җитми. Аллаһ Тәгалә тәкъва булсагыз, мин сезне ризыкландырам ди. Тәкъва булсагыз ди. Чыгу юлын бирәм ди. Любой ситуациядә иң бердән-бер дөрес чыгу юлы ул тәкъвалык. Әгәр дә син бер җинаят кылгансың икән, моннан чыгу юлы бу җинаятны тану. Әгәр дә син бер нәрсәне эшлисең килсә, дөресен әйтү. Бары тик шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә сиңа чыгу юлын бирә. Ялган, алдау һәм башка шундый әйберләр чыгу юлын бирмәячәк бер вакытта да. Бер вакытта да, мөхтәрәм кардәшләр. Ул киресенчә сине батырачак тагында тирәнлек. Шуңа күрә тәкъвалык безнең, мөхтәрәм кардәшләр, тормышыбызны җиңеләйтә. Икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма яттақиллаһ ядж'ал лаху мин амрихи юсра." Әгәр тәкъва булсагыз, сезнең эшегез җиңел булыр ди. Сезнең эшегез җиңел булыр тәкъва булсагыз. Җиңел эшләнер. Хәрәм әйбер ул авыр әйбер ул. Анда гел баш ватырга кирәк, акча тотырга кирәк, куркырга кирәк һәр вакыт, яшеренергә кирәк нәрсәләрдер. Бер генә синең тормышыңда начар әйбер булды икән, син ул вакытта син җиңел эшләдең. Әйтик, мәсәлән, дипломыңны сатып алдың. Укыйсы юк бит 5 ел буе. Дипломыңны сатып алдың, эшкә кирдең, эшлисең. 15 елдан син министр булгач, синең бу әйбереңне казып чыгаралар.
Аны оныткансың инде син, аны бөтен кеше оныткан, беркем белми. Әмма килеп чыга. Шуңа күрә дә тормышта ниндидер хәрам, ниндидер языклык шулай бит инде, ул барбер килеп чыга торган әйберләр алар. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең кануны бу тормышыбызда. Шуңа күрә бары тик тәкъва кешегә Аллаһ Тәгалә чыгу юлы бирә һәм җиңеллек бирә. Бу безнең Аллабызның куйган кануны. Ул безне барлыкка китергән һәм безгә менә шушылай яшәргә куша, тәкъва булып. Тәкъва булсагыз, сезгә менә шушы әйбер булачак. Начарлыкны, яманлыкны сез айыра беләчәксез. Дөрес юл табачаксыз. Эшләрегез җиңел булачак. Нинди генә ситуациягә килеп эләксәгез дә Аллаһ Тәгалә куйган юл белән сез аны чишә алачаксыз, ризыкланачаксыз. Ди Аллаһ Тәгалә әйтә безгә, бу тормышның бөтен асылын аңлатып бирә. Әгәр дә юк икән инде, Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ма яғсиллаһа ва расулаһу фа инна лаху нара җаһаннам халидина фиһа абада." Әгәр дә инде юк икән, кем Аллаһ Тәгаләгә һәм аның расулына каршы гынах кыла ди, ул кешегә җаһаннам уты ди, ул анда мәңгелеккә калачак ди. Юк икән инде, теләмәсәгез, канун белән яшәргә, Аллаһ Тәгалә кануны белән, ул вакытта сезгә җаһаннам ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Җаһаннам ут, газаплану, авырлык. Менә моны, мөхтәрәм кардәшләр, кеше бер вакытта да онытмаска тиеш. Шушы дөньяның асылын һәм дөньяның канунын. Шуңа күрә ниндидер хәлне җиңгеп, бу дөньяда һәм буталып бетте. Бер нәрсә аңлап булмый. Экономикада бер нәрсә аңлап булмый. Бер канунга буйсынмый хәзер экономик. Сәясәтне әйткәндә юк инде шулай бит, аңлап булмый. Гомуми дөнья күләм сәясәтне, нидер сугышлар, ниләр, аларны чишеп булмый. Ничек чишеләсә аның, Аллаһу агалам, белгесез. Буларның бер генә юлы бар. Алланы тану һәм тәкъвалык. Шул вакытта гына чишелеш килә һәрбер нәрсәгә, шул вакытта гына мантык, логика барлыкка килә. Тормышта кешенең дөньяда шулай бит инде хаятында. Инде иншаллаһ русча сөйләп китәрбез. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о создании человека Аллахом Субханаху ва Тааля и об отношении человека к этому. Мы знаем, вот недавно, буквально на днях, в Крыму, в Керчи произошел случай, да, молодой человек застрелил, взорвал своих однокашников. Вопросов много, он ли это сделал, как он это смог сделать и тому подобное. Но дело даже не в этом. Такие вещи, они от строгости закона не зависят. Такие вещи, они будут происходить, как бы ты ни ужесточал закон. Можно запретить оборот оружия. Этот человек будет ходить с топором, с ножом, с вилкой. Вот раньше, например, у русских раньше была такая традиция на стол не ставить вилки. Потом татары переняли эту традицию. Почему вилки не ставили? Потому что после этого они начинали колоться. Вот в последнем запрете алкоголя был такой случай. Сахабы напились, взяли ножи и бросились друг на друга. В последнем запрете. Вот причина последнего запрета, что послужило как бы. Конечно, он был бы запрещен, но была еще земная причина для этого. Сахабы напились и взяли ножи в руки. Это, понимаете, это вот такая вещь. Поэтому здесь от строгости законов ничего не поменяется. Пальцами будут давить друг друга, глаза выкалывать пальцами. То есть здесь не зависит от того, чем ты пользуешься. Здесь твое душевное состояние. Вот этот парень, когда он проходил психическое обследование перед тем, как получить ружье охотничье, да? Психиатр в нем ничего не увидел. Ничего. Ничего не увидел. Почему? А потому что в нем ничего не было. Психиатр чего ожидает? Что сейчас придет человек, говорит, хочу ружье. Зачем? Ну вот хочу убить всех. Психиатр это ожидает, что ли? Если человек приходит, например, к психиатру и говорит, хочу ружье, хочу охотиться. Психиатр говорит, ты хочешь убивать зверушек маленьких, невинных? Мы тебе не дадим ружье. Но оно и называется охотничье ружье,
чтобы ты ходил на охоту. Понимаешь? Если тебе жалко зверей маленьких, тогда вообще давай не будем убивать зверей. Не кушай мясо тогда, не кушай рыбу. То есть, понимаете, здесь уже сам психиатр не может определить, где добро, где зло. Не понимает. Этот человек, парень, он был совершенно нормальный. Он пришел, он совершенно нормально себя вел. Потому что никто не знает, что внутри человека. И, возможно, убийство людей он считал нормальной вещью. Когда человек считает это нормальной вещью, это не значит, что он должен вести себя неадекватно. Он считал, что это нормально. Сейчас приду, возьму ружье, спокойно совершенно объясню, что вот ружье мне нужно для охоты, там туда-сюда. Правильно? Он охотился. Только на кого? Он охотился на людей. Но он этих людей уже людьми не считал. Почему? Потому что нас все время учат, что мы тоже животные. Раз мы произошли от динозавров, от обезьян, и в биологии мы классифицируемся как приматы, млекопитающие, значит, мы тоже звери. Человека заклинивает. Он уже не видит разницу. Одна девочка, ей сколько было? 13 лет, 14 лет. Или 12 лет, сейчас не помню. Убили какого-то парня. Она вскрыла ему живот. Потом спрашивает следователь, зачем ты это сделала? Мне, говорит, всегда было интересно, что там внутри. Вы понимаете? Совершенно спокойно. Это не значит, что она ненормальная. Понимаете? В этом мире сейчас все ненормальные. Потому что, когда нет веры, человек становится ненормальным. Аллах Тааля говорит, когда говоришь людям «уверуйте», они скажут, как мы можем уверовать? Они же сумасшедшие. Они же сумасшедшие, говорят, верующие. Они там сидят, что-то слушают, там кому-то молятся невидимому. Они же, говорят, сумасшедшие. Поэтому религиозных людей так и называют фанатики, да? Они говорят, сумасшедшие. Аллах Тааля говорит, «Аля иннахум хумус суфаха валяки ля я'лямун». Они, говорят, сами сумасшедшие. Почему? Потому что они уже ненормальные вещи начинают думать, что это нормально. Вот таких случаев, дорогие друзья, в будущем станет даже больше. Конечно, пусть это Аллах не принимает как дуа, но если не поменяется душевное состояние людей, духовное состояние людей, такое будет продолжаться, и это будет продолжаться с малолетними, потому что они более подвержены этому. У них еще вообще нет никаких устоев. Потому что, дорогие друзья, человек забыл, что он творение Аллаха. Он не хозяин, он творение. Он принадлежит Аллаху, и только Аллах может распоряжаться чьей-то жизнью, чьим-то имуществом. По его законам это все делается, распоряжение. Человек не может сам распоряжаться, за однокашников решить, жить им или не жить. Вот этот парень не знал этого, он думал, что он Бог. Он думал, что он Аллах. И что он сейчас может решить за всех. Когда Ибрахим, алейхиссалям, говорил Намруду, что есть Аллах, который оживляет и умертвляет, Намруд сказал, да, приведите мне 2 людей, говорит. Приведите мне 2 людей. Ему привели. Он сказал, одного убейте, одного оставьте в живых. И говорит Ибрахиму, алейхиссалям, смотри, говорит, я одного убил, а другого оставил живых, я умертвляю, говорит, я оживляю. Я Аллах, говорит. Намруд говорит, я Аллах, я решаю, кому что как быть. Поэтому, что было 1000 лет назад, происходит и сейчас, ничего не меняется. Где нет Бога, вот это и есть. Человек встает вместо Бога. И уже начинает решать. И думает, что это совершенно нормально, вот эти вещи. Совершенно нормально. Поэтому охотник, когда охотится на зверей, это ему разрешил Аллах. Это не потому, что он любит смотреть на кишки, потому что это ему Аллах разрешил. И в шариате есть раздел, посвященный охоте. А когда человек решил убивать зверушек, кошек, собак, где-то в подъезде, вскрывать им животы, это не Аллах решил, это не охотник. Понимаете?
Хотя разница одна и та же, по сути. То есть ситуация одна и та же, вроде разницы нет. Человек, действующий по законам Аллаха, это нормальный. Человек, действующий по своим законам, вот это и есть ненормальный человек. Это как раз ходячий уже, можно сказать, преступник. Ходячий преступник, который сам себе законы пишет и сам себе потом эти законы и нарушает. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Вама кана ли му'минин валя му'минатин, إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم وما يعصي الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». Ни для верующего, говорит, мужчины, ни для верующей женщины нет, говорит, права выбора уже, если Аллах и его посланник что-то решили. Аллах Та'аля говорит: нет, говорит, права выбора, если Аллах и его посланник что-то решили. Сейчас это даже наблюдается у мусульман. Даже у мусульман наблюдается, когда ученый отвечает на вопрос. На вопрос, казалось бы, щепетильный. Например, вот недавно был вопрос такой. Можно ли продавать алкогольному заводу, то есть, который производит спирт, водку и так далее, пшеницу? Можно ли им пшеницу продавать? Вопрос, да? Сразу же разделились мнения. Я уже чувствую, да? Телепатия, все туда-сюда. Я уже чувствую, да? Разделились мнения. Примерно 10% говорят, это хорошие деньги. Из вас 10% говорят, почему бы не заработать, потому что это бизнесмены. Для них, прежде всего, это выгода. 90% говорят, скорее всего, нельзя, потому что где алкоголь, это нельзя. Да? По ханафитскому масхабу можно продавать. И вот те 90%, которые сказали, почему нельзя, то есть нельзя, да, они говорят, почему? Это же алкоголь, это туда, это сюда. Уже взрыв мозга такой, да? Тебе сказали. Ученые сказали, что можно. Ученые сказали, ханафитский масхаб, по другим масхабам нельзя. По ханафитскому масхабу сказали можно. И опять-таки сейчас, почему? Я не согласен, туда-сюда. Понимаете, если ученый что-то сказал, это решение Аллаха и его посланника. Тебе не надо возмущаться. Я иногда, когда мне задают вопрос, я отвечаю, мне парень говорит, мне, говорит, не нравится твой ответ. Я говорю, я не хочу тебе понравиться. Пусть тебе жена нравится, это ее дело. Уже украшаться там туда-сюда, выбирать слова. Я должен понравиться Аллаху и его посланнику. Саллаллаху алейхи вассалям. А ты должен принять Аллаха и его посланника. Если, то есть, все аяты, хадисы, все это основывается на доказательствах. Понимаете? Поэтому сейчас даже у верующих вот есть такое понятие. То есть, они даже не хотят принимать решение Аллаха и его посланника. Нет твердости в религии. Им говоришь, это харам. Они начинают искать макрух, может быть макрух. И находят в ханафитском масхабе, что это макрух. Почему? Потому что в ханафитском масхабе есть понятие макрух тахримен, это то же самое харам. Но когда слово тахримен вычеркиваешь, остается только макрух. Это очень удобный ханафитский масхаб, очень хороший масхаб. Макрух тахримен есть. Тахримен, это значит, если тахримен, это значит харам, это уже все, это одно и то же. Понимаете? Поэтому Аллах Та'аля говорит, если Аллах и его посланник решили, все, говорит, у вас нет, говорит, права выбора, вы не рассуждайте, все, примите. Примите их решение. И все на этом, закончим. Сказано, что слюна собаки наджис. Сказано, что свинья харам, значит харам. Все, не надо это уже об этом говорить или спорить о таких вещах. Сказано, что женщина должна аурат закрывать, значит, должна она аурат закрывать. Что бы ты ни делал. Все. Удивительно, да? После собаки и свиньи я вспомнил про женщин. Но это хадис есть. Пророк ﷺ сказал,
Если, говорит, перед молящимся проходят свинья или женщина, то его намаз портится. Это не говорит, что свинья и женщина – это одно и то же, да? Свинья из-за того, что она грязная, портит намаз. А женщина из-за того, что привлекательная, портит намаз. То есть здесь причины разные. Хотя они пришли в одном предложении. Поэтому это я из хадиса, понимаете? То есть сейчас не думайте, что у меня такая там... Сейчас психологов полно здесь. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Создатель дал нам свои законы. И после этих законов у нас нет права. Мы должны принимать это все. Если ты принимаешь, у тебя все будет хорошо в жизни. Доверься Аллаху. Аллах знает лучше. Не надо дальше сочинять, потому что Аллах Та'аля говорит: «Вама яси ляха ва расуляху». Кто грешит перед Аллахом и его посланником, тот заблудится сильным заблуждением. Таляля мубиня. Грех – это неподчинение Аллаху и его посланнику. Это грех, вот это слово. Антоним греха – это подчинение. Тага. Если ты не подчинился, не согласился с решением Аллаха и его посланника, ты согрешил. Соответственно, ты заблуждаешься уже. Тебе не нравятся законы религии, значит, ты начинаешь заблуждаться, ты уходишь в заблуждение. Ты уже перестаешь различать зверюшек и людей. Охоту и убийство. Ты уже перестаешь это различать. Ты превращаешься уже таким образом в маньяка. Аллах Та'аля говорит: «Афахасибтум аннама халакнакум габатан, ва аннакум илейна ля турджаун». Неужели, говорит, вы считаете, что мы создали вас для забавы и что вы к нам не вернетесь? Аллах Та'аля говорит. Порой нам кажется, что вот мы с нашей жизнью делаем, что хотим. Мы живем играючи, мы несерьезно относимся к нашей жизни. Даже мусульмане несерьезно относятся. Для мусульман самое главное – это как-то прожить эту жизнь, чтобы потом насладиться в раю. Для немусульман это, наоборот, насладиться в этом мире, потому что того мира нет. Но оба они относятся несерьезно. Аллах Та'аля говорит: мы вас не для игры и не для забавы создали. Тем более не играючи создали. То есть Аллах Та'аля сидел, играл с глиной, да? Лепил там, кидал, лепил, кидал. О, что-то получилось. Не так это все произошло. Понимаете? Не от того, что Аллаху было скучно или еще что-то подобное, да? Мы не должны себе такое представлять. Аллах Та'аля создал с какой-то целью. И эта цель – это для нас благо. Это для нас благо. Не для него, а для нас благо. Поэтому эта жизнь очень серьезная штука. Надо относиться к ней серьезно. Поэтому мы кушаем и очень серьезно относимся к еде, чтобы она была халяль, чистая, бисмилля, немного кушать там и так далее. Спим мы тоже относимся очень серьезно ко сну. Мы не валимся где попало. Мы выбираем место чистое, то есть, чтобы все там и так далее, чтобы прочитать все свое тело, полностью протереть, бисмилля, тахарат, лег на правый бок и так далее, салават, чтобы пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, вас не увидеть. Даже к этому мы относимся очень серьезно, понимаете? Люди обычно засыпают с пультом перед телевизором вот так. И все. Для них это не серьезно. Для нас серьезно даже сон. Поэтому это не игра, дорогие друзья. И вся наша жизнь – это очень серьезно, все отношения. Также, дорогие друзья, Аллах Та'аля нам напоминает, что у этой жизни есть конец и есть ответ за это. И не надо в этой жизни строить какие-то далекие планы. Да, мы живем. Все наши планы, и наша жизнь, она серьезные. Для чего? Чтобы потом попасть в рай. Потому что пришел Джибрил, алейхиссалям, к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи, и сказал: «Аиш ма ши'та фа иннака майит». Живи как хочешь, ты умрешь, говорит. Живи как хочешь, ты умрешь. Понимаете, когда человеку говоришь: живи как хочешь, ты умрешь, это как пощечина. Все. Он должен очнуться после этого. Действительно, говорит. У меня есть конец, и этот конец неизбежен. Я не могу жить как хочу, в принципе, после таких слов. После того, что есть смерть, ты не можешь жить как хочешь вообще-то. Поэтому Джибрил алейхиссалям говорит: живи как хочешь, ты умрешь. Значит, нет, нельзя жить как хочу. Это невозможно после таких слов. Вахбиб баншита фа иннака муфариху. Люби кого хочешь, говорит, все равно ты его оставишь.
Люби кого хочешь, все равно ты его оставишь, все равно ты с ним расстанешься. В этом мире мы всегда расстаемся с любимыми, в любом случае, кто бы это ни был. И даже когда, опять-таки, вот задавали вопрос, как можно прожить в этой жизни без любви, я говорю, без любви это прожить нельзя. И поэтому надо любить Аллаха. Не любить кого-то в этой жизни, а любить Аллаха. И через любовь к Аллаху любить уже кого-то. Потому что это привязываться в этой жизни к кому-то, любя его, это безрассудство. Потому что ты себя изначально уже бросаешь в страдания. Либо ты с ним расстаешься, либо он с тобой расстается. В конце концов, даже смерть может вас разлучить. Это в сказках хорошо, когда люди умирают в один день. Да? Поэтому они и говорят, умрем давай в один... И умерли они в один день, потому что трудно жить, когда твой любимый человек уходит из жизни. Поэтому в сказках решили сделать так, что они умерли в один день, чтобы не было этого страдания. И поэтому ты не можешь или любить вот так вот подряд, разбрасываться, привязываться. Ты любишь Аллаха. И также Джибрил алейхиссалям говорит, «Вахмаль маши'та фа иннака маджзиун бихи». И делай, что хочешь, говорит, ты все равно за это будешь отвечать. Когда человек знает, что он отвечает за все в этой жизни, он уже будет думать о своих поступках. За слово, за дело, за взгляд, за все это ты будешь отвечать. Вот человек не должен забывать об этом. Мы забываем. Вот опять же тот же парень, например, молодой, да? Пошел, застрелил, потом сам застрелился. Он что думает, что избежал тюрьмы, прокуратуры и не будет отвечать за это? И не будет за это отвечать ни перед кем? Это в Америке тоже так же делают, да? Заходят, стреляют, потом застрелились и все, не будут отвечать. Или чиновник, был случай, да, который проворовался, покончила с собой женщина. И что, все, не надо отвечать? В тюрьме сидеть не надо, все? Джибрил алейхиссалям говорит, делай, что хочешь, все равно будешь отвечать. После этого ты уже не сможешь делать все, что хочешь. Поэтому, дорогие друзья, мы должны не забывать, что мы живем по законам Аллаха, и только так мы можем придать смысл своей жизни. И так только мы можем достичь величия и обрести такое гордое слово, название, как человек. И мы можем рассчитывать, что мы не потеряем ничего из нашей жизни, потому что Аллах Та'аля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Инналь инсана ляфи хуср». Да, в суре Аль-Гаср. «Валь-Гаср, инналь инсана ляфи хуср». Поистине человек в утрате, он теряет. Человек постоянно, все время что-то теряет, в убытке. Постоянно у него какие-то убытки в этой жизни. Все. И его жизнь – это убыток, если он неверующий, потому что ему не засчитается его жизнь, его страдания, его труды. И поэтому Аллах Та'аля говорит, «Илля лядина аману ва амилу салихат», кроме тех, которые уверовали и делали хорошие дела. Вот они не в убытке, потому что все, что они делают, уже превращается в саваб, в капитал, вечный капитал ахирета. И вот чего от нас хочет Аллах Та'аля. Чтобы наша жизнь, она не была пустой, чтобы наши дела не были пустыми. Однажды по телевизору показывали героев Советского Союза, Победы. Героев Победы рассказывали. Рассказывает, вот он там бросился под танк, этот там еще что-то, это что-то еще сделал. Вот для чего нужна эта передача? Для чего? Эта передача нужна для того, чтобы смотрящий тоже бросился под танк, когда предоставится такой случай. А тому герою, который уже бросился, лежит в могиле, от этой передачи ничего не будет. Понимаете? Вот Аллах Та'аля говорит, я не хочу, говорит, чтобы вы отдавали свою жизнь бесплатно. Будете лежать в могилах, и вам за это ничего не будет. Аллах Та'аля говорит. Я, говорит, не хочу этого. Я, говорит, этого не хочу. А они умерли за то, что верили. Во что-то они верили в то, что вот за это умерли. Ну, умершему человеку же от этого ничего не будет. От посмертного вот этой награды там и так далее. Поэтому Аллах Та'аля говорит, если у вас есть вера, есть,
человек может отдать свою жизнь за родину, там еще там, да, за родственников, за какого-то совершенно чужого человека, и его жизнь, этот вот поступок не будет глупым. И он окажется в раю. Бросился кого-то спасать, сам умер, человека спас, зато он будет в раю. То есть он сам от этого выиграет. Не просто кого спас выиграет, а еще сам от этого выиграет. Вот чего хочет от нас Аллах Тааля, чтобы не было вот этого убытка. Чтобы убытка вот этого не было, дорогие друзья. Поэтому пусть Аллах Тааля укрепит нас в вере, в имане. Действительно, во всех наших жизненных ситуациях, а жизнь бывает разной, чтобы мы полагались на Аллаха, на Его законы, на Его решения. И тогда, иншаллах, Аллах Тааля все для нас облегчит. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.